Бергә киңәшләшеп, төпле нәтиҗә ясауга корылган авыл җирлекләре башлыклары семинарының чираттагысы үтте. Аның эшендә район башлыгы Разыйф Кәримов, башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев катнашты. Кунаклар Дүртмунчада яшәүче Халил Уразманов ихатасында булып, аның шәхси ярдәмче хуҗалыгы эшчәнлеге белән таныштылар. Тырыш, һәр яклап үрнәк Уразмановлар хуҗалыгында 12 эре баш терлек исәпләнә. Живут настоящей сельской жизнью. Настоящей сельской жизни живут. Вот Халиль день и ночь на работе колхозном, Гульнара на ферме. Кабанбастырык авылыннан Каим Бурханов хуҗалыгы да кунакларда зур кызыксыну уятты. Ул сарыкчылык һәм үсемлекчелек белән шөгыльләнә. 600 башка якын сарыгы бар. Күрше-тирә шәһәрләрне ит һәм яшел тәмләткечләр белән тәэмин итә. Я вот хотел это сказать и поблагодарить за это, то, что вот это делаете для нас в Заянском районе. В других районах я не видел. Удачи. Все, спасибо. И давай в программу входи. Планнары зурдан быел махсус урын булдырып, күпләп мөгезле эре терлек үрчетү исәбе. Ну, животноводство тоже выгодное, но я все это вместе делаю с растениеводством. То есть у меня все и летом занято, как бы я выращиваю зелень, все вот эту продукцию. Осенью я, значит, уже у меня готовые овцы к продаже, я начинаю мясом торговать. Семинарда катнашучылар Кабанбастырык авылындагы Михаил Архангель часовнясын карадылар. 2013 елда төзелгән гыйбадәтханә якын тирә авылларга ям биреп тора. Дүртмунча авыл җирлеге башлыгы Радик Сиддиков Дүртмунчаның мәдәният йорты территориясендә үзара салым акчасына төзелгән балалар мәйданчыгын күрсәтте. Уен мәйданчыгында җиһазлар урнаштырылып, уңайлы итеп корылган. Семинарда катнашучыларны янгын сүндерү корылмасы эшчәнлеге белән дә таныштырдылар. Мондай семинар киңәшмәләр бик этәргеч бирә шушы хуҗалыкларны, җирлекләрне әзрәк тәртипкә кертергә. Аңа инде алдан белеп торалар, аның графигы бар. Бөтен халык дәррәү килеп, үзенең авылын чистарта, җирлеген чистарта. Аннан соң инде программалар нигезендә инде үзебезнең су белән, җылылык белән, кайдан инде төзелеш эшләре бар. Аларны да инде ул көннәргә ныграк эшләп әзерлек эшләрен күбрәк әзерлиләр. Семинарның пленар өлеше Дүртмунча мәдәният йортында дәвам итте. Нәтиҗәләр ясалып, киләчәккә бурыч планнарда билгеләнде.